Сәлам дуслар, біз Фәрхат һәм Фәрхат. Ниһаят безгә 2016 елны күрешергә язган икән. Дуслар, 28нче чыгарылыш башлык. Фәрхат, син Сабан туйда көрәштә катнашканың бармы? Бар, хәтта беренче урын яуладым. Беренче урын? Нәрсә бүләк иттеләр инде сиңа? Бәрән. Ого, футбол диплом. Ә менә бу егеткә бик үзенчәлекле бүләк биргәннәр. 4 ел керештим Сабан туйда, и миңа анда мин первое место алдым 4 ел. Миңа бирделәр живой кутак. Живой нәрсә? Живой кутак. Без Туктале, Фәрхат, бу җегет Голландия татары түгел микән? ничек була инде ул? Живой? Туктагыз, дуслар, әйдәгез видеоны азагына хәтле карап бетерик. Миңа бирделәр живой кутак. Кусак. Аңлашылды. Бу егет әтәч дип әйтергә теләгән. Әйе, дуслар, кайбер мишәр авылларында әтәчне кушат дип әйтәләр. Ә кушат белән теге сүз бер-берсенә охшаган бит инде. Ну и ялгышкан инде булгалый. Живой кутак. Менә шулай дуслар, татар телен яхшылап өйрәнегез. Яхшылап өйрәнмәсәгез, әтәч урынына теге әйберне алачаксыз бүләккә. Дуслар, киләсе видеоның исеме интернетта Самый крутой татарский клип. карыйбыз. Кызык, алга таба карыйбыз. Sandıqlar iyələşkən su şərqə miləşdim. Sonularım müddəri seni görüb siləşsən. Әфәрин абзыйлар, машалла, субханалла, молодцы. Фәрхат, минемчә бу татарча Beastie Boys төркеме. Sip on Prosecco, dressed up tuxedos in my coffin playing Keno in the casino. Wanna look your number, ask Mike Dino. Бу абзыйларның биюләре генә ни тора? Ә менә бу абзыйның музыкаль сәләте шул кадәр зур. Кулына нәрсә эләксә, шуннан музыка чыгара. Без бу абзыйларга бары тик алкышлый гына алабыз. Респект! Уфарин, йоу! Әйе, бу абзыйларга бик зур рәхмәт, бик позитив карыйлар тормышка, күңелләре белән безнең шикелле яшь. Безгә барыбызга да алардан үрнәк алырга кирәк. Дөрес. Рәхмәт дуслар караганыгыз өчен. Ниһаять безнең 28нче чыгарылыш дөнья күрде. Әйе, хәзер инде күбрәк лайклар куегыз, репостлар ясагыз. Дусларга сөйләгез. Әйе, әлбәттә безнең YouTube каналына язылыгыз, рәхим итегез. Һәм әлбәттә кайберләрегез Фәрхат һәм Фәрхатның нәрсә икәнен белмәүчеләре дә бар. Безгә беренче чыгарылышка сылтама. Беренче чыгарылыш, әйе, шул беренче чыгарылыштан башлап яңадан карап чыгарыласыз. Яки белгәннәр ностальжия, сагынып, элек кызыграк иде дип карый аласыз. Һәм инде дуслар, безнең YouTube каналына язылыгыз, Байбулат, Ислам. Минем YouTube каналыма нәрсәгә? Там классное видео. Смешное. Бик зур рәхмәт, дуслар, сау булыгыз. Кызык, алга таба карыйбыз. Interesting. Смотрим дальше. По-моему, мы все записали. Если случайно задушил. Дуслар, киләсе видеоның исеме интернетта Самый крутой татарский клип. Ди. House. Deep House.